ең бірінші шеттіріп түсіру командасы. Оны айтып ұзасын келемін. Түп күшілерден Динар Ахмеджановтар босанып тұрып. Біздің дауыс операторы болды. Hem de енді Альбина Кормаева. Біздің әртістердің bizevші. Міне, бәлкі кімдер етір, неге тауыш оператор, hem de енді кіші bizevшіні түп кішілер деп етесің деп. Себебін аңлатып кетесің келе, Динар да, Альбина да, олар профессионал режиссерлар. Мен оларға өздеріне айтып қойдым. Сен шеш ясарсың, битіне бұярсың, сен тауышына тартарсың, ләкин сіздің фикірлі хат бір фикіріңізді менің үшін керекли фикірлер деп айтып қойғанем. Хәм шылай болып шықты да енді оларға зор рахмет. Хәм де енді біздің енді командада міне Алмаз отыра. Енді пішмақтағына Алмаз енді біздің түп административ ішлер Алмазда болды. Негдегенде Әгер де административ ішінде жер ішлерінде ішлей башасаң, онда кино түсіргенде ауыр нәрсе Алмаз, аның хәләл жефеті Алия, әне менің хәләл жефетім Алсу, олар енді біздің бүтін финанс ішлеріне алып барушылар болды. Енді музыкантларға қағылып сасым келе, музыкантлар, композиторлар, сөзгеншіктер күйіне бек... Мен өзім консерватория білімді болғаш, күйге бек тәйіқтибарлы. Hem композиторны да біздің Вероника Максимова қайда? Вероника Максимова. Түп композитор. Ол біздің менде аптыра бітті. Мен аңа 2 ай бойы башым қатырды. Менде Алмаз, объясни мне, что такое ламповая деп неттенді. Мен жылы музыка керейді. Ансына енді ерішкәш, ойлап тапқаш, кейінді енді аны бетінде аздыртыра керек. Қайда біздің? Redbox. Андрей. Біздің Татарстанда білсем бірден бір фортепианолы студия машушы Андрейда қалған екен. Шеттен келіп ұмнашқан кіші машынды студия ішлеп қойған. Әлі яры келіп шықты. Мүддерде мена тірі инструментар керек, тірі ойын құралдары керек еді. Хәмді енді шуштері ойын құралларын ақыршықта қазіргі электрон музыка білен бізерге керек еді. Анса енді біздің Рәсим. Дұрыс айттым бет? Мен баш шақлаға Рәсим қасыйтық. Үйіштірді. Оның мәнде бек қызықлы болды әлігішіні алып бару. Заманасы интернет арқылығына әш алып барылды. Ол бір яқта, мен екінші яқта жер шағарының. Екіншікте болса мына барып шықты деп садым енді мен. Сізге нешік болғандар. Енді өзіміздің актерларға келгенде көпшілігін сіз әлі бірінші тапқыр көресіздер. Біріншіден енді мен әзғарлармен таныстырып кетесім келе. Ең кішкене әзғар жоқ, аны бүтін ғайласы келген мұнда қараға. Ғайласкер өсі жоқ, Ғайласкер Сидеев театр әлі ғайлада өсуші бала. Шынында сәләтлі бала өсіп келе. Енді еш әзғар біздің Илнас әлі уақытта училищеде оқушы кеткен. Ол біздің қазір енді Туймазы театрында шәуші артист, профессионал. Енді зор яштағы әзғарын ойнаушы біздің Айнұр Баянов. Айнұр Баянов ол біздің Нұр театры артисті. Түрлі жерден жерға тырышты енді өзі артистларына. Енді айтып кетемен емін ашылмасыз. İlyas Kokmar'a gitti. Halk tiyatro artisti. Жизнейді ойнады. Екінші İlyas Fazil Rahmanov ол біздің фәнил. Марат абы енді біздің баш табип. Марат абы енді қайсығына проект болса да мен бізге бірге енді тәрбие басқыштарында да ол біздің бабай рөлінде түп тәрбиешілердің бірісі болып тұра. Оның ұлы болып тұра біздің Фаяз мұнда отыра. Этно театр артисті. Басығы зәрі, басыра ұқшалар. Шығар басты мұны? Нұрани апаның, мен бірінші тапқыр бет әлі. Нәфис фильм түсірем, Нұрани апа. Айдайыз, тізіліп басығыз. Алайса дейін. Үрмәтті артистлар.
Марсель, Оренбург егеті фотограф ролінде еді. Әхнәф абый әти ролінде. Әхнәф абый Азғар абының метнетісін бірден бір фотографиясы соқланған бөрікті, соқалдық. Міне Әхнәф абый копия маршы әтесі. Ұқшағым? Нұғы ұқшағым? Лилия. Лилия біздің оқымара дінде олады. Қойындық ауылында біздің көпшілік рөллерді халық театры көпшілік болмаса да енді байтағында халық театры артистлары не үшін олар болды? Менің фикірімше ауыл жерінде көрініштерді ауыл халқын ауыл кішісі яратыш. Нәтмәтігі театрда ойнаған, сөзлеген білімі де бар, недер, әкен ол ауылда яшаушы. Шу нені шығарып беруші, шу дүнияны. Нәжибә рөлінде біздің Алия. Алия әл уақытта мектепті бітірген бала еді. Рафисны білесіздер енді үйде талымынан мекенді түрлі қиқатта бар. Һәм де енді Рүстем абай біздің Ақтаныштан, Яқташ, Киров ауылы халық театры. Мекендер сөйттім. Башқаларны енді Алла байырса титрларын жазып тұрмадым. Енді уақыт қысқартыр үшін керек еді. Башқалар енді yazgan variantında kararsız. Elbette ayıp gitsem neydi? Şun Mişer, şun Nijgar Mişer maşına etmişi. Niçin elbette ayıp gittim? Мен бик тә рәхмәтлемен конгресста, үзебезнең дәүләт конгрессында миңа анда 3 ел эшләргә насыйп булды. Азгар абыйның бер нигә искә төшербезсәң инде Азгар абый белән без мәнә Акшәшәкләрдән танышып, дуслашып калдык. Һәм һәр вакытта да ул миңа син режиссер булырга тиеш дип әйтеп килде инде. Конгресста эшли башлагач, бер инде чара булырга тиеш. Азгар абый да чакырыла. Һәм мин кәчтүмнән конгресс эшлеклесе булып бастырам. Азгар абый килеп күрде. Син конгресста эшлисең моны. Әйем әйтәм. Монда эшләргә тиеш түгел. Син режиссер булып, һәм һәрбер күргән сайын 3 ел эшләдем мин конгресста. Һәрбер тапкыр син монда эшләргә тиеш түгел дип әйтә инде ул. Ләкин ничек булмасын, мин рәхмәтлемен конгресска шуның өчен. Минем теләк төрледән төрле йөзләр җыю иде әлеге фильмга. Һәм нәкъ әлеге конгресс шундый мөмкинлекне тудырды. Төрле Марсель булсын, Мишер Альберт булсын, аларның һәрберсе белән дә чит төбәкләрдә йөргәндә танышырга насыйп булды. Алар белән эшләргә насыйп булды һәм миңа ничектер җиңел иде артистларны туплау. Һәм шушы урында, шулай итеп әйткәч инде, Данис Ханисович Шакиров биредә үзебезнең татар конгрессы җитәкчесе. Шулай ук тагын бер коллегам, әлеге коллегамны чакырасым килә. Арабызда безнең Гүзәл Римзиловна Сәгыйтова. Бүгенге көндә инде ул Казан хакимияте башлыгы урынбасары. Хәерле кичләр. Әсгар абый әйткән кебек, менә бу мөрәҗәгать газиз милләттәшләр. Ул газиз милләттәшләр дигән төшенчәне татар дөньясына ул кертте дип беләм мин. Чөнки бу минем генә сүзем түгел, күбесе газиз милләттәшләр, хөрмәтле Әсгар абый, Алмаз, үзебезчә шулай дип әйтик, отчестволарсыз. Һәм менә бу иҗат җимесен татар дөньясына, һәм бу мен татар кинематографиясының бүгенге көндә Аллаһка шөкер үсештә икәнлеген дәлилләүче, мин шулай дип әйтер идем. Менә бу иҗат җимешен тудыручыларга мин иң беренче чиратта Сурдан Хубыбны барыбыз исеменнән рәхмәт сүзләре җиткерәсем килә. Премьерагыз белән котлыйбыз. Чын күңелдән, әлбәттә уйландыра торган. Беренчесе, менә без еш кына әйтергә ярата торган сүз, һәрбер милләтне шәхесләр билгели. Ләкин шәхесләр дигән вакытта без еш кына, бигрәк тә 19-нчы гасыр ахырлары, 20-нчы гасыр башларында, бигрәк тә сүз мәгърифәтчеләр турында бара, аларны барлау, мирасларын өйрәнү, аларны киң катлам укучыга, җәмәгатьчелеккә җиткерү турында сүз алып барабыз һәм еш кына бик күп санлы хезмәтләр бастырыла, әлбәттә, китаплар бастырыла, кинолар төшерелә. Менә мин бүген сөйнеп тордым, без бүгенге көндә әле безнең арада булган, исән сау булган, үз акылы белән эш итүче һәм бүгенге көндә дә татар дөньясында, театр дөньясында гына түгел,
җәмәгать эшлеклесе буларак, милләтпәрвәр, милли җанлы, мәшһүр Әсгар абый Шакиров үзе исән-сау булганда, безнең арада булганда, менә аның турында шәхесләр дигән вакытта аның турында фильмның төшерелүе, әлбәттә Әсгар абыйның язмышы турында гына сүз алып барылмый монда. Монда татар язмышы. Һәм без менә бүгенге көндә сөйнеп торабыз. Менә без милләтләр, шәхесләр, һәрбер милләтне шәхесләр билгели дигән, менә шушы мин әйтеп узган җөмләнең бүгенге көндә фильм аркылы, киноиндустрия аркылы без киң катлам җәмәгатьчелеккә җиткерү, әлбәттә, алмаз ашаган белми тураган гына белә. Ул бик зур хезмәт. Сезнең дә мөмкинчелек бар иде, башка юнәлештә, башка шәхесләр сериясеннән түгел, ниндидер бер дөнья вазгыятенә бәйләп айрым-айрым күренешләрне төшерергә. Ләкин сез бит аны эшләмәдегез. Сез команданы туплап, үзебезнең шәхес турында, үзе исән-сау булганда, татар дөньясына гына түгел, киң җәмәгатьчелеккә җиткерү юлын кино аркылы күрсәтә белдегез. Менә Алмаз, чын күңелдән мин сиңа айрым рәхмәтләрне җиткерәсем килә. Без 3 ел дәвамында Әсгар абыйның бездән олырак һәм саллырак абзый булуына карамастан, мин аның сүзләре белән килешмәс идем. Нәкъ синең кебек кешеләр татар конгрессында эшләргә тиеш һәм бүгенге көндә син 3 ел гына түгел, син хәзер дә татар конгрессында, көндә син безнең тирәдә һәм менә бу тоемлау кеше, мин аңа гаҗәпләнмим, ул табигый, чөнки менә аның белән бер рәттән аның күңеленә, йөрәгенә шун хисләрне сеңдергән аның әти-әнисе биредә. Азат абый белән Кадрия ханым, Кадрия рәислем, менә сезгә аерым рәхмәтләрне җиткерик. Чөнки алмаз булмас иде, әгәрдә сездә аның гаиләсе Алсу монда биредә. Балалар, алар бөтен гаиләсе белән татар дөньясында аерым бер роль уйнаган шәхесләребез. Данис Фанисович, bütün әйберне әйтте кебек инде. Мин нәрсә әйтермен дигән әйберләрен дә әйттегез, шуңа күрә мин Ничә ел буе мәдәният юлга. 2013 елга кайтасым килә сүз башы итеп. Әле мин хәерле иртәдә эшләгән вакытта Миләүшә Ләбибовна мәдәният дөньясында тапшыруның режиссеры Наилә апа мине санап карамакчы булдылар һәм инде шундый җаваплы эш куштылар. Беренче тапшыру безнең нәкъ менә Азнакай районына кайтып, Ташлыяр, Яңа Ташлыяр, сезнеңчә Буклы авылына кайтып, менә шушы җирләрне Әсгар абый белән, хәтта күрше авылдагы апасының менә монда күрсәтелгән өй дип хәтерлим мин аны, бәлки инде башка өйдә төшерелгәндер, ләкин хәтта апаларына да кердек Әсгар абыйның ул вакытта. Нәкъ менә шушы сорауларга җавап эзләдек тә ул вакытта. Әсгар абыйның 70 еллыгы алдыннан булды бу, 70 яшь алдыннан, менә 13 ел узып киткән икән. Һәм андагы беренче кадрлар агач тамырлары, нәкъ менә шушы Ташлыяр авылы янында үскән зур тамырлы агачлардан тамырлар дип башлана иде. Һәм Алмазның бүгенге фильмы да барыбер дә нәрсә генә дисәгез дә бигрәк тә монда тамырлар турындадыр. Артист булудан бигрәк. Чөнки менә бу әнисе, әнкәй дип әйтә алай бит, әтисе алдында булган ниндидер бурыч, ниндидер хисләр, һәм инде менә чыннан да Данис Фанисович та дөрес әйтте, татар кешесе турында дип. Без дә хәтта ниндидер әбиләребезнең язмышларын, әбиләрнең әниләрен язмышларын уйлыйбыз да, шулай буламыни, кеше шуңа чыдый аламыни дигән сорау куябыз. Һәм ул чыннан да бик күпләр язмышы. Һәм Әсгар абыйның бүген залда утыруы, без инде аның әле ярты ел элек кенә зур сынаулар кичерүен дә беләбез. Бик курыктык сезнең өчен, Әсгар абый, һәм без бик бәхетле сезнең бүген залда утыруыгызга. Сезгә киләчәктә дә сәламәтлек, әле озак еллар безне шулай баетып, рухи баетып яшәргә насыйп булсын. Һәм инде мин актерларга зур рәхмәт әйтәм. Чыннан да шундый төрле йөзләр тапталмаган дип әйтәбез бит инде. Менә Башкортстан
театрында эшләүчеләрне күрүдә аеруча күңелгә якын. Рәхмәт барыгызга да иҗади уңышлар, күтәрелешләр. Һәм инде менә шушы фильмны безнең күбрәк кешеләр күрсен иде. Без дә ярдәм итәргә ашыгырбыз. Рәхмәт. Şimdi Asgar Obay stilinde isemsiz aziz milletteşlerim. Bugün şunday is gitmeli tamaşa koradık. Mene min işki dolkunlanı bilen oturdum. Bütün şu yakşı постановкада işki tatar dileyimdi o. Şu tamaşada. Bana bir kütten kütken idim. Dersin eytem. Bunday birini. Çünkü gül sırau tuğa edip koyşan bizde şınlap durup Urus eytem tağın bir söz. Biz наигранности oynayıp turgan film barıqa gelir eken degen. Bik zor rahmet olmaz. Şu halk teatrından çıkan yigitler, kızlar bilen işlewimiz iskitkiş unikal әйбер болған. Европаға барып жетеміз biz былай olsa. Мен sizin için big shot hem sizge eferinden başka bir sözüm de yok. Alğa tabi oңышлар. Рәхмәт. Ләкин ул сезнең шәхсән фикерегез булып калсындыр. Ник дигәндә барыбер мәсәлән инде эшләү нәтиҗәсендә шуны аңлайсың, күзәтүләр аркылы шуны аңлайсың. Кемгәдер ясалмалык, кемгәдер шул булып тоела. Шуңа күрә мин ул ни бик зур рәхмәт фикерегез өчен. Миңа бик ошады. Шәхсән булса да. Мин бүгенге көн зур вакыйга дип саныйм. Ниһаят тире жанлы театр турында, көчле шәхес, бик артист турында сәләтле режиссерның эше туу белән мин бик шатланам. Ул туды ниһаят. Алмаз ул коллега, Алмаз bütün хисләрне, материалны, Асгар абыйның иҗадын, аның ичке кичерешләрен туйган, менә шундый бик нечкә кинорежиссер. Bu komanda artistlar белән танылды. Bu синең эшең, синең күзең, синең моң аркылы мин шәп татар милли кино булуы белән мин шатланам. Котлыйм Алмаз сине, бу команданы котлыйм. Театр режиссеры үз фикерен әйткәч, театрларга да рәхмәт әйтеп китәсем килә. Иң беренче анда Эфир Шатович тынычлап утыра. Сезгә бик зур рәхмәт сездән башланды. Ник дигәндә инде сүздә юк. Сезнең актер, сезнең артист. Ләкин җикән булса да төрлечә җавап бирергә мөмкин. Хуҗа кеше. Рәхмәт. Без инде бер чыганбыздыр да. Без инде тинтерәткәнбездер дә, костюмерларны да. Безнең бөтен төп ушакларның берсе, каян без кием алабыз, каян без реквизит алабыз. Камал, һәм Тинчурин театры, Яшьләр театры. Әлбәттә, һәр әйтеп бетерим, дигән башкаларга да рәхмәт әйтеп. Бу инде безгә чынлап та бик зур рәхмәт. Тинчурин театрына бик зур рәхмәт, шулай ук Әтнә театрына бик зур рәхмәт. Шаллы театрынан да телефон алып чыктык без. Илнурда менә аерым калдырып барам, мин Минзәлә театры директорына биредә утыра. Илнурга шалтыратында мен Әхнәф абый буенча инде Әхнәф абый кирәк айтам. Туктале әйтәм миңа, Илнур әйтә, нигә сез кино төшерүчеләр Камалдан аласыз актерлар, Тинчуриннан аласыз, нигә сез безнең актерларны алмыйсыз дип. Бу әле мин беренче тапкыр машина директор. Тик үзенең актерларын тәкъдим итүче. Шундый менә борчылып йөри торган кеше ул, Илнур. Әхнәф абыйны бүген алып килгән һәрбер актер өчен, һәрбер ни. Илнур инде күпләр биюче буларак та беләләрдер. Шуңа бик зур рәхмәт һәммәгезгә дә. Шуннан да безнең бюджет белән сезнең ярдәм булмаса, әллә кая китә алмас идек. 15 минутта бара фильм эшләп чыкканнар, платки. Хәерле кич, бик зур рәхмәт әлеге кино өчен. Ләкин ниндидер үкенеч бар. Шундый шәхесләр бар. Ул Асгар абый ана 5 китап язды. Аның 5 китабыннан әлбәттә укып сценарий язып була. Әмма дә ләкин менә укылмаган, күрелмәгән безнең артистларыбыз
Güzel Remzilim'in dürüst etti, Rinat abay, Nayla Garay, Rəuil abaylar. Алар гына түгел, шул ук хәзер менә өлкән яшькә баручылар, шул ук Әсхат Исмәтовлар. Хәзер инде тотып аларны эшли башласагыз, иң әйбәт булыр иде. Менә җәмәгать, ул бит әлбәттә артист кына түгел, ул халык язмышы. Андагы тарих, ул бит тарих. Һәр кешенең язмышы ул тарих. Ниндидер безнең милләт тарихымы, бүтән милләт тарихымы, ул тарих. Гомумән артистларны алсагыз, әлбәттә ул яктырак, ул якынрак, якын була. Шуңа күрә кызганычка каршы ниндидер минем менә фильм бик зур рәхмәт, менә бу башлангыч дәвам итсен иде. Дәвамы булсын иде, үкенечкә калмасын иде. Хәерле кич, хөрмәтле милләттәшләр. Бик зур рәхмәт Алмаз чакыруыбыз өчен. Хөрмәтле Сәравай, хөрмәтле коллегалар. Инде шул хәтле ерактан ук килгәч, иң ерак ноктада урнашкан татар дәүләт драма театрларының берсе булуына карамастан бик сөенеп килдек. Әле булай гына да үзебез генә дә килмәдек. Менә бу кадрда күргән булсагыз, иске борынгы машиналар булды. Хәтта бүген безнең Минзәлә шәһәре АТПСының директоры да килде, менә Рамил Габдуллаевич. Үзенең машиналары кадрда ничек күренә микән дип. Әлбәттә, шаяру. Чыннан да бик матур зур эш. Инде Алмаз чыннан да дөресен әйтеп китте. Мин инде әзрәгә тәкъитләп тә алдым. Казаннар төшергәндә кино барыбер якынрак, кулайрак бит инде якын театрларны эндәшәләр. Бу ел инде чыннан да шундый география күпкә зуррак. Башкортстан, Оренбург, география зурайганнан зурая, һәм инде без чыннан да зур теләк белән сөенеп, безнең театрда инде үзенең өлешен кертергә тырышты. Бик зур рәхмәт барыгызга да уңышлар, безнең коллегаларга уңышлар. Сара, сезгә саулык, сәламәтлек, исәнлек. Без сезнең кебек бөек матур шәхесләргә сокланып, үзебез дә бәләкәй театрлар булсак та алга шушы милләткә эшләвебезне дәвам итәбез. Барыгызга да уңышлар. Алмаз. Хөрмәтле милләттәшләр, бүген безнең барыбыз өчен дә шулкадәр зур тантана. Безнең милләтебездә зур вакыйга, татар фильмын карадык барыбыз да. Искиткеч матур итеп эшләнгән. Монда аңлашылмаган бер генә урында юк. Шулкадәр мондагы матур фикерләр, шулкадәр тамашачы күңеленә һәрбер күзәнәгенә барып җитә торган, һәрбер сүз аңлашыла торган һәм күбебезне бик нык борчый торган фикерләр. Менә Әсфар абыйның шундый матур фикерләрен Азат әфәнде искиткеч талантлы килеш безгә үзенең бөтен талантын җыеп инде безгә менә шуларны бик аңлаешлы итеп җиткергән. Чыннан да менә Алмаз әфәнде әйткән иде, эшләнмәгән дип инде башта ук. Моның кайсы җире эшләнмәгән икән дип менә мин кино буена карап утырдым, бер генә эшләнмәгән җирендә күрә алмадым. Ул минем вакытланыдыр инде. Бар инде бездә андый вакытланы үз эшебездә. Бик зур рәхмәт менә шундый татар фильмын шундый дәрәҗәдә күрсәтә алуыгыз өчен. Үзегезнең команда белән шулай тупланып бик матур иттереп халыкка җиткерүегез өчен, тамашачыларга җиткерүегез өчен. Һәм менә Данис Фанисович әйткән иде инде, моны халыкка җиткәргә кирәк дип, менә шул юнәлеш буенча да эшләргә кирәк дигән тәкъдимне менә мин дә бик куәтлим. Нинди ярдәм кирәк, без ярдәм итәргә әзер. Аккалфакларга, гафу белдерәм, аккалфакларга рәхмәт итеп китим әле. Монда менә Аккалфак оешмасы җитәкчеләрен чакырдык, төрле төбәкләр, районнардан. Ни өченгә түгел. Мин ага бик рәхмәтлемен вакытында менә җиде утрау арасында дигән документаль фильмны чыгаргач, менә әлеге шәхесләр үзләре яшәгән төбәкләрдә әлеге фильмны популярлаштыруда, аны таратуда халык арасында, халыкка күрсәтү ягыннан бик зур эш башкардылар. Мин бик рәхмәтле сезгә. Бик теләп карадык без бу фильмыбызга, һәм буларны да теләп яратып караячакбыз. Шу кадәр эшли торган, күңелгә эшли торган фильм булган. Бүгенге көнне Кадрия ханым һәм Азат әфәнде улыгыз белән чыннан да горурланыгыз бар. Аллаһ Тәгалә исән саулык бирсен барыгызга да, үзебезнең халкыбыз өчен
Алда да шулай тырышып эшләргә сезгә насыйп булсын иде. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Артистлардан сұрағыз едіңіз де бірге де сұрағыз өзіміз айтамыз алайса. Biz cevap verelim. Біріншіден қайырлы кеш барыңызға да. Мен бик сүйініп отырдым, мына біздің екі бала үшін шушы. Мен үшін олар үшін деп айтамын да, чөнки мен қатнашқан кішкене эпизод олар білән еді. Олардың қалған ішлері мына қазір көргеннен бик сүйініп отырдым. Чөнки мен де алар шекілді бірінші мәртебе келіп отырдым камера қаршысына. Кино түсіруге olma şakırgaçından. Men başta elbette ıngıraşıp rizalıq bergen edim. Çünkü o seni bileler indi dep aytdı da, dürüstten de kayber kişiler юморист dep bileler indi. Şuna göre oyun kırkı, münavşe artistqa anday rol ciddi rolde kabul ederler miken dep, indi özüme tenkit gözü bilen qarap, bolar miken ol menden dep başta Mene şayet beni ışandırdı ol. Bütün artistları qarap şaktım dedi. Senden de kolay kişi yok şu oranga, şu rolga singine batasın dedi. Hemen bana dürüstten de ışanam, ol dürüstten de şulay. İdi, gene qaragancha. Kadir şiklenip duram. İkinciden bu film Esher abi turunda bolğaç, şundan dayıdı men qoyadaq riza boldum diye aytasım keler, çünkü tanılgan artist qırıyında yoqtirtу үшін түгел. Çünkü Esher abi bilen ezme köpme bu saat tanıştığımız var. Halk tiyatrları festival boyunca hem de dürüstten de bizning teatrımızның Velaskar Kamal teatrı deb aytganda ko'z olduna keltirib bostira turgan artistlarimizning birisi ulkan yoshdagi. Albatta kishining ishini tekshiruv ham endi azrak rejissyor bo'lgan sifatda men bulay taridim, tilay taridim deb o'ylab o'tiruv rahat ish. Mana bunday qarab o'tirganda. Onun orasında ko'pma xizmat bor ekanligini olmas o'zigina bilan. Даже kichkinagina epizoddan tushirgan vaqtda da ko'pma tertükkanini ko'rdim, angladim. Shunga ko'ra mana hozir bugun ko'rsatilgan bu filmni qarab, nimdidir tanqid fikrlari aytuv bik yengil. Dürüstten de onda narsalardir o'zgartirgan mumkin, narsalardir belki kerak bo'lmagandir, belki kerak bo'lgandir. Agar da qiziq bo'lsa, shaxsan o'zimning fikrimni men ondan so'ng ayta olaman. Lakin filmni qaragan vaqtda mening uchun mana spektakl qachon boshlanadi? Boshda parda ochilg'achda sahnaga artist Asqar Shakirov kelib chiqadi. Bir necha minutdan endi uning obrazi yashay boshlaydi ekan, men Asqar Shakirov turida unutam ekan, demak spektakl bor deb sanayman men o'zim uchun. Bugungi filmni qaragandan so'ng men yigitlarning da, kollegalarning da ularning birisini artistlar deb qabul etmadim. Nindidir Asqar Shakirov turundagi shaxs turunda tushirilgan nafis film. Hamanda ulkan Asqar Shakirovni mana ismlari to'g'ri kelgan Asqar Shakirov o'ynaydi. Chunki mening uchun u endi ishlanib bitilgan, borib chiqqan nafis film etib qabul etdim men uni. Gerçi o Asqar abi turmushi turunda bo'lsa da, agar biz uning biografiyasini bilmasak, mana bunday shunday bir usta yozilgan ssenariy bo'yicha ishlangan film deb qarar edik. Lakin endi Asqar abining yozmishina beyli, onu har birimiz de bilamiz. Shunga ko'ra film o'ng'ishli chiqqan deb sanayman. Anda nindi kadrda, nindi spetsifika yetmagan menga baribir, ansin o'zini ishlab bitirasin. Ham endi o'zing rizo bo'lg'ach, qanoat bo'lg'ach, barisi da aybat, o'sha tomoshachiga yetkirlik degach, Sayid G'aliyev madaniyat saroyida kinozalda kutamiz. Исәннәрмесез? Хәерле кичләр һәр барчагызга да. Сезгә инде Азнакай халкының кайнар сәламнәрен тапшырам. Әсһәр абый инде безнең татар милләтенең йөзек кашы, ул безнең күренекле шәхес. Без инде аның белән горурланабыз, сезне яратабыз, хөрмәт итәбез. Алмаз Азатович, сезгә дә инде менә безнең Әсһәр абыебызның инде шушы иҗатын, тормыш юлын багышланган шушы фильм өчен инде Азнакай халкы исеменнән чиксез зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Һәм шулай ук менә артистларга да зур рәхмәт. Һәрберегез үзегез уйнаган артистларның инде образларыгызны ачтыгыз, бернинди теге ясалмалык уйнау булмады. Шул кадәр матур итеп уйнадыгыз. Менә чын тормышын күрсәттегез, чын тормышны күрсәттегез. Yani bir rahmet. Verdik kelgeniz için fikirler kalgan bolsa bik taşatmın. Olarni endi şundan da şöyle bir onu fikrine kuşlamın. Kinoteatr
тәндә кайтып китәсе киләдер. Монда эшләүчеләрнең аларга да ял кирәктер дип, сезнең фикерләрне артистлар турында да, мин безнең турында түгел. Яхшы начар әйтеп җибәрерсез дип үтенеп калам. Начарларны аларга җибәреп барырмын дип әйтте. Шуңа күрә бик зур рәхмәт килгәнегез өчен.